Бірінші ең зор саяхат артист боларақ достар менің Алматыға болғаны, Қазақстанға. Мыннан енді бұл 4 елдан да артығырақтыр әлі, 5 ел электр бұл бәлкім. Әлі қатырлейм, Яңа ғасыр каналында көріне башлағаш, енді алып барушы боларақ. Шалтырата меңа Зөфәр Хайреттинов. Данирді, Алматыдан шалтыраттылар меңа дей, бик бойғына татар абзайсының дей. Алматыдағы әнисінің 80 яшілік юбилейі, бик көп артистлар барабыз дей. Алып барушы боларақ міне сені тілейлер шақырыға. Ризамы сен? Мейтем қаршы түгіл, барам. Ну, Данир дей, бір үтініш сен адей. Барашақ бик көп артистлар, олар енді менің білән барлар аэропортқа. Сен, пожалуйста, дей, Бәшир апаңны кіріп алалы, дей, Бәшира Насированы. Сеннен ирақ тұрмай ол, дей, сеннен ирақ түгіл яши дейіні барып, олалы дейінді, аэропортқа бірге келерсіз такси білән дейінді. Ну, мейтем, ярар, қаршы келмәдім. Аннарсың аңладым, не үшін мені Бәшир апа янына жибергенлерін. Чөнки Бәшир апаның сөйләгән барың аның турда. Өзі яхшы хатын ул. Ну, борчылганда 1 секундка да тынып тормый. Сөйли. Аның шундай гадәт әле. Борчылганда бигрәк тә һәр бер сүзне 2 тапкыр кабатларга ярата. Еще шинак тавыш шундай менә үзәккә кирип тин итә торган шундай теге. Хәзер ну ничек Зөфәр абый кушканча барай бер дәшләрем инде. Киттем Бәшир апага, такси белән чыкты, Бәшир апа сумкасын алдым, багажникка куйдым, икәү утырдык, киттек аэропортка таба. Әле бу монда Казанда. Юл буе аэропортка хәтле. Уф, Данир, ник риза булдым, кирәк идем миңа бу Казакстан, Исән сау казаныбызда гына яткан булсак, мин бит самолетлардан куркам, Зөфәр ятсыз миңа поезд белән барабыз дигән иде. Ул дап мине поезд белән барабыз дип самолет белән 1 минуттар менә шулай. Таксист мискинкәй масылына язды инде. Зөфәр, ул бит миңа дир. Мәйтәм, курык, үземчә тынычландырам инде. Курыкма самолетлардан Бәшир апа, мәйтәм, ни куркасың? Все нормально була, мин әйтәм. Бер самолетында һавада калган юк, төшәбез, мин әйтәм. Үземчә тынычландырам. Килеп җиттек хәзер аэропортка. Үзем дә аэропортта беренче тапкыр. Артистлар инде безгә кадәр килеп регистрацияны үтеп кирип киткәннәр инде алар. Теге бүлмәгә, прихожийга. Без һаман ишек алдында. Килеп кирдек, әле ул Бәшир апаны белсәгез, бала кебек теге югалам дип курка, ябышкан миңа. Мин үзем дә югалган. Монда Бәшир апаның сумкасы, үземнең сумка, өченче Бәшир апа сумка урынына. Килеп кирдек аэропортка. Килеп кирү белән үзегез беләсез, анда ни тора әле. Ну теге сумканы үткәрергә. Конвейер мısың инде менә бу? Нәрсә дип аталайны? Шартлаткыч булмасын дип карыйлар инде тимер. Нәрсә? Сез дә шул минем тирәбегә инде, яра. Килеп кирдек, Бәшир апаның сумкасын куйдым, үземнең сумканы куйдым. Үткәрәләр әкренә, Бәшир апа һаман борчыла. Апа, мәйтәм, борчылма, безнең дә икебезне шунда тыгып җибәрәләр дим инде. Ул юморны да аңламый бит ул. Шаярганны да. Дурак, мин анда сыймыйм бит. Утырды хәзер самолетка. Самолетта 2-нче серия башланды. Анда да Зөфәр абый молодец. Стратегиясе көчле аның. Bütün артистлар белән Зөфәр абый самолетның артында утыра. Без Бәшир апа белән алда. Һәм бүтән пассажирлар, 2-нче кешеләр дә бар бит тирә-юньдә инде. Теге яныңда шундый күп сөйләшә торган кеше булгач кыенсынасың бит әле ул. Аның күп пассажирлар Бәширәне минем әни дип белә бит әле. Самолетта утырабыз, китте 2-нче серия. Уф, Данир, жан кисәгем әйтиде, кайчан очып китәбез инде? Аллам сакласын, әллә ниләр булырга мөмкин. Шоферлары гына айнык булса ярар ие. Әллә ниләр булырга мөмкин, Аллам сакласын. Уф, Данир, йөрәгем бетә, шушы самолет очып киткәнче бөтен йөрәгем бетә. Данир, жан кисәгем әйтиде, пожалуйста, кайчан очып китәбез? Данир, зинһар, кайчан очып китә? Инде ярты сәгать очабыз уже. Бәшир апа, мин әйтәм, тынычланасыңмы син, юкмы? Шабыз бит инде, мин әйтәм. Әзгенә калды бит инде килеп җитәргә. Шулаймыни? Зөфәр, без шабыз икән бит инде уже. Дип Аллага шөкер, китте самолетның артына Зөфәр абыйга бәйләнергә. Исән сау килеп җиттек Казакстанга. Ну, дуслар, нәрсә әйтәсе килә?
Ондағы татарлар, Қазақстан жерлегінде яшәүче татарлар, олар Қазаннан келген татарларға, ничек дөресен әйтим инде, менә шын оригинал татарға қараған кебек карыйлар дип әйтим соң, килеп төштек, делегация малай, анда әбиләр, бабайларны күп кеше инде шул юбилейдагы кунаклар килеп кочаклый башладылар безне. Ой, Казан татары кара әле, настоящий динозавр килгәнмени, андагы. Казан татары. Ай, туган якыт, настоящий Казан татары дип сыкланып карап, ну белмиләр минем азна кайдан әтинең үзбәк икән. Ну мин анда әйтмәдем дә инде. Кирәкми дә, кеше сыкланып тора, нигә аның теге бозорга аның теләген дигәндәй. Юбилей гына авыр булды. Менә көткән әйбер һәр вакытта барып чыкмый икән ул. Көтмәскә кирәк. Мин уйлаганым, булай каршы алгач безне юбилейда бәрәм мин әйтәм, кирәкләрен күрсәтәм, ничек алып барырга кирәк икән. Юк, бөтен әйбер киресенчә килеп чыкты. Чөнки тел сакланып калуын калган. Ләкин менә мин хәзер сөйләгән тизлектә сөйләсәң, алар аңламыйлар. Әкренрәк сөйләргә кирәк. Ә мин әле борчылганда тагы да тизрәк сөйлим. Тамашачын эләктереп алырга дип, тагын да тизрәк сөйли башлый торган гадәтем бар. Әйтәм бит, юбилей башланып китте, фанфара, мин атылып чыктым, костюмнан матур гына. Ассаламу алейкум, хөрмәтле дуслар, хәерле кич, мөхтәрәм милләттәшләр, исәнлек, саулыкта булып, иләрегезгә бәхет, куаныч килсен, гаиләләрегезгә иминлек, тынычлык килсен. Йөрәк түребездән чыккан изге теләкләребезне, матур җырларыбызны, дәртле биюләребезне без бүген сезгә җиткерәбез, хөрмәтле Казакстан җирлегендә яшәүче тамашачыларыбыз. Ла үзем чалып барам, матур итеп. Алар менә дуслар сезнең кебек миңа аптырап карап тора, нишли бу җүләр дип. Шуннан соң гына бер әбиең килде дә, шул ул әби булайрак сөйләшә, бик теге килде дә: "Олам, нишлисең сен?" Әкрен сөйләшәләр иде. Соң әйтәм, бәйрәмне алып барам. Без бит берәйбердә аңламыйбыз. Әкренрәк сөйләләр, ди миңа хәзер теге. Ну әкрен сөйләргә туры килде. Кыен булды дуслар. Әле паузалар күп булды. Мин үзем менә юбилей алып барам манда, концерт мул, пауза булганны, бушлык булганны яратмыйм. Анда күп булды. Чөнки тавыш операторы казах. Музыканы куяр өчен башта оештыручыга русча аңлатам. Оештыручы русча аңлап, тавыш операторына казахча аңлата. Теге казахча аңлап флешканы куйганчы пауза килеп чыга. Ну, дуслар, менә ул бушлыкны капларга Аллаһ Тәгалә алдан юкка гына сынауларны бирми икән. Башта сыный бит Аллаһ Тәгалә чыннан да. Әлдә булды Бәшир апа. Бәшир апа булмаган булса, ул юбилей үтмәсе, анда үпкәләп карылырлар яндагы тамашачылар. Аның җырын гына яраттылар. Әйтәм бит. Бар бит теге Бәшир апаның җыры, ишеткәнегез бардыр инде. Баянга гына җырлады ул анда. Гөлләрия, димәгез кеше ярына булсын ияләренә. Белмим, шул җырны шаттылар. Анда минем җырларда үтмәде, Зөфәр Хәйретдинов та җырлары үтмәде. Шушы җырын гына шаттылар инде Бәшир апаның бик каты. Нинди пауза килеп чыга, теге тавыш операторы музыканы таба алмыйча интегәбез икән. Бәшир Насыйрова теге атылып чыга, баян ислә. Гөлләрия, димәгез кеше ярына булсын ияләренә. Андагы тамашачыга шул гына кирәк тә. Берәрсенә сүз бирәсең, юбилейны котлагыз дип. Акырып утыралар үзләре. Кирәкми сүз, шагар Бәширәне, пожалуйста. Гөлләрия, димәгез кеше ярына булсын ияләренә. Бәшир апаны күрсәгез, үз-үзенә үзе куанып йөри башлады ха. Мине генә монда яраталар икән дип. Җаныкаем, Бәшир апа да күпме була инде. Тора бара үзе дә арыды. Бер 8нче мәртәбә җырлаганда 8 мәртәбә точно җырлаттылар. 8нче мәртәбә җырлаганда бундыйрак күренеш булды инде. Җырлый Бәшир апа. Гөлләрия, Данир нәрсә мин генә җырларга тиеш түгел. Үзең җырла да бая, бүтән чыгар. Гөлләрия, димәгез кеше ярына булсын. Данир кайчан кайтабыз? Мин самолетлардан да курыкмыйм, уже давай кайтырга кирәк. Гөлләрия, димәгез кеше ярына булсын ияләренә.